Туган телебезнең күркәмлеген бары тик шунда тоябыз, чит җирләрдә ишеткәндә, дип аныклап үтте Ирланд драматургы Нобель премиясе лауреаты Бернард Шоу. Исәнмесез, бу белем дөньясы тапшыруы. Бүген без туган тел һәм Татарстан халыкларының милли гореф-гадәтләре турында сөйләшербез. Алдагы минутларда Тукай теле һәр кемгә, татар теле буенча бушлай курслар ни өчен шундый популяр? Бу курслар безнең традицион курслар. Бар милләтләр Якшәмбе мәктәпләре фестивале ничек узды? Без бүген биебез, бик әзерләнеп килдек. Акыллы кубиклар. Бөтен дөнья фәнни конкурсында Түбән Кама укучысы өчен нинди проект юллама булып чыкты? Казан федераль университетында бар теләүчеләр өчен татар теле буенча курслар башланды. Университетта татар телен укытуның беренче елы гына түгел, әмма нәкъ менә бу агымга ихтыяҗ аеруча зур. Курсларга, мәсәлән, элекке 2 ел белән чагыштырганда, быел 10 тапкырга күбрәк кеше язылган. Татар телен бер юлы 3 шәһәрдә, Казанда, Алабугада, Яр-Чаллыда өйрәнергә була. Казан университеты методистлары тел, төрле милләт, төрле яшьтәге, дәрәҗәдәге белемнәре булган кешеләрне укыту өчен махсус кулланмалар булдырган. Татар телен укучылар китап аша, күчмә дәресләр аша өйрәнәчәк, хәтта театрларга йөреп тә. Федераль университет укытучылары тагын нәрсә әзерләгән һәм кем укуларын инде башлап та җибәргән. Барысы турында Надия Кадыймова білді. 62 яшьлек Нурия ханым күп еллар узгач кабат парта артына утырды. Казанда рус мәктәбен тамамлаганнан соң укуын институтта дәвам итә. Һәм кабат уку аралашу рус телендә. Шулай үз телендә аз аралашып сүзләр запасы кими, сайыга. Татар теле курслары хакында ишеткәч, Нурия ханым бу хакыйкатьне тизрәк үзгәртергә тели. Татар телен, туган телне өйрәнергә бер кайчан да соң түгел. Иң мөһиме теләк. Ну, я с детства росла с бабушками и до 3 лет практически по-русски не знала. Мин бала чактан әбиләрем белән үстем һәм 3 яшькә кадәр рус телен белмәдем диярлек. Аннары рус мәктәбе институтта русча укыдым, күп кенә әдәби сүзләрне белми идем. Мин бала чакта Умырзая җырын ишеткәнем булды, ләкин аның нәрсә икәнен белми идем, чөнки көнкүрештә кулланмадык. 2021 ел Татарстан президенты указы белән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы буларак игълан ителде. Бүген сүз татар теле курслары турында барачак. Алар туган телләр елында гына түгел, ә инде 10 ел эшләп киләләр. Бу курслар безнең традицион курслар. Казан федераль университетында инде 11 елдан башлап Казан халкы өчен, барлык теләүчеләр өчен татар теле курслары оештырыла. Һәм быел без бу курсларны Татарстан Республикасы президенты каршында оештырылган татар телен саклау, үстерү, яклау комиссиясе белән бергәләп эшлибез. Татар теле курсларының организацион көне бәйрәм тамашасы белән башланып китте. Институт директоры Рәдиф Зәмәлетдинов барлык килгән курсантларга курслар турында сөйләгәннән соң уңышлар теләп аудиторияларга затты. Татар теле курслары Казан федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында үткәрелә. Курсларга 7 яшьтән 70 яшькә кадәр һәр теләгән кеше язылып, бушка белем истей ала. Курсларга килгәннәрне татар телен белү дәрәҗәсе буенча 2 төркемгә бүләләр: башлап өйрәнүчеләр һәм дәвам итүчеләр. Белем дәрәҗәсен алар тест үтеп беләләр. 10 балдан югары нәтиҗә җыйган укучылар дәвам итүче булып саналалар. Барлыгы 19 төркем җыелган. Аларның һәрберсенә 20шәр кеше теркәлгән. Әмма менә башкалардан аермалы буларак без һәр вакыт алар белән сөйләшәчәкбез. Үз дәрәҗәләрендә әлбәттә сүзне өйрәнгән кадәр шундый сөйләшүләр алып барачакбыз. Бу инде әлбәттә башлангыч дәрәҗәдә. Һәм инде дәвам итүчеләрнең инде аларның үз тагын методикасы. Быел курсларга 1056 кеше язылган. Бу узган елга караганда 10 тапкырга күбрәк. Алар 3 шәһәрдә үткәреләчәкләр: Казан, Алабуга һәм Яр-Чаллы шәһәрендә. Казан шәһәрендә генә курсларга йөрү өчен 390 кеше гариза калдырып, официаль исемлеккә теркәлгән. Курсантлар арасында укучылар, студентлар, төрле профессия, хәтта төрле милләт вәкилләре бар. Шатландырганы күпчелекне яшьләр тәшкил итә. Я услышал о них от родственников и решил просто записаться. Мин курслар турында туганнарымнан ишеттем һәм язылырга булдым. Чөнки татар телен белмим, әлбәт сөйләшмим. Гәрчә бераз аңласам да.
Гаиләдә моңа бик аз игътибар берилде. Гәрчә туганнарым татар телендә сөйләшсә дә, гел сөйләшмиләр. Мәктәптә алган белем генә җитәрлек түгел. Әлбәттә, начар укыттылар димим. Аз игътибар берилде. Укып бетергәннән соң һәр курсчыга татар телен белү дәрәҗәсен күрсәткән сертификат биреләчәк. Ә иң мөһиме, алар алган белем туган телне белү. Татар, рус, әрмән, шуаш, грузин, нинди генә милләт костюмнары, җырлары, биюләре булмады бу көннәрдә. Күптән түгел генә Татарстанда күп милләтле якшәмбе мәктәпләре укучылары фестивале тәмамланды. Фестивальнең гала концерты Казанда узды. Моңа кадәр Әлмәт һәм Яр-Чаллы шәһәрләрендә сайлап алу зона турлары узды. Аларда 1000нән артык укучы катнашты. Җиңү өчен балалар төрле яшь категорияләрендәге 3 номинациядә көч сынашты. Җиңүчеләр исемнәрен Мәрсилә Искәндәрова белеп кайтты. Сәхнә гөрли. Казанда күп милләтле якшәмбе мәктәпләре һәм этно-мәдәни компонентлы мәктәп укучылары арасында үткәрелгән фестивальнең гала концерты узды. Мин җырлыйм 6 яшьтән. Мин бик яратам җырларга. Монда җырлыйм. Мөслим районыннан килгән катнашучылар төрле милләт вәкилләре биюен тәкъдим итте. Төрле костюмнар, төрле халыклар, татарлар, руслар, керәшеннәр, марилар барысы да бер сәхнәдә. Син адам ори, син теге дип, фәлән тегән дип айтып әйтмибез. Үзебезгә без алай кешеләрне бүлмибез. Үзебез чөнки безгә бик ошый бөтен милләт белән дә сөйләшергә, чөнки biz шундый менә бик дус кешеләр. Без бүген бик матур төрле биюләр биедек. Бөтенебез дә үзебезнең милләтнең биюләрен беләбез. Шуннан да чарада кемнәр генә юк. Таджиклар, үзбәкләр, әрмәннәр, гомумән төрле милләт вәкилләре берләшкән. Димәк, үсеп килүче яңа буын үз телләрен һәм мәдәниятләрен онытмасын, саклап калсын өчен күп көч куела. Фестиваль хореография, вокал, халык иҗаты номинациясе буенча үткәрелә. Зона этабы Казанда, Әлмәттә һәм Яр-Чаллыда узды. 2019 елда 115 гариза килгән булса, быелга гаризалар саны 193. Әлеге күрсәткечләр фестивальнең елдан-ел үсүен тагын бер кат аз сызыклый. Мин Казан бию ансамблендә биим, бездә күп балалар бии. Бүген без фестивальдә катнашабыз һәм татар халыклар биюләр биебез. Фестивальнең зона турында барлыгы 1120 укучы катнашкан. Сәхнә артында үз чыгышын көтеп торган катнашучылар бер рәттән дулкынлану да, шатлык хисләре дә кичерә, ә максатлары бер җиңү яуларга иде. Без бүген биебез, бик әзерләнеп килдек и җиңәргә килдек. Иң яхшы чыгышларның авторлары дипломнар һәм бүләкләр белән бүләкләнде. Барлык катнашучыларга да сертификатлар тапшырдылар. Иң-иңнәрне жюри бәяләде. Алар Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәрләре, халыкара конкурслар лауреатлары. Ә жюри рәисе Казан дәүләт мәдәният институты доценты, ТАССРның халык артисты Римма Ибраһимова. Мин аларның ничек талантлы ягыннан үсүләрен күреп, алар белән шатланып, алар өчен шатланып, алар белән горурланып, шулай итеп районнарда йөрдек. Төрле милләт балалар бит. Анда берсе генә булса әле бер хәл иде. Монда төрле милләт үзләре шундый оста, шундый талантлы балалар, соклангыч. Мин алар белән горурланам. Менә ничек мин алар белән эшләргә алындым, ничек мин алар белән гелтегә оешып, ничектер бергә йөрибез. Шуңа күрә мин бик шат. Шундый безнең талантлы балалар булганга. Фестивальне оештыручылар тарафыннан 9 махсус номинация бар иде. Алар арасында тамашачылар симпатиясе призы, халык традицияләрен саклаган өчен, якты сәхнә образы өчен дигән һәм башка номинацияләр булды. Ә төп призны исә Казанның күп милләтле якшәмбе мәктәбеннән мәгариф үзәгенең Жемчужинки вокал ансамбле яулады. Чарада Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин да катнашты. Туган телләр елында алып барыла торган шушы матур фестивальнең гала концерты ул безнең барыбыз өчен дә зур бүләк. Ни өчен дигәндә, президентыбыз тарафыннан игълан ителгән туган телләр елында безнең татар мәктәпләре, рус мәктәпләре, чуаш, мари, мордва, еврей компоненты белән булган мәктәпләрдән балалар катнашып, үзләренең чыгышларын безгә күрсәтәләр. Бу бит инде безнең мәктәпләрдә булды, аннары муниципаль районнарда булды. Вокал номинациясендә беренче урыннарны
Казанның күп милләтле Якшәмбе мәктәбе, шулай ук Ютазы районының Урыссу гимназиясе укучылары яулады. Ә хореографиядә Сакарвелла ансамбле, ритм бию коллективы һәм Казанның күп милләтле Якшәмбе мәктәбе солисткасы җиңү яулады. Халык иҗатында Рытничок балалар фольклор коллективы, Казан шәһәренең күп милләтле Якшәмбе мәктәбеннән килгән дуэт һәм Минзәлә районы Калтак урта гомуми белем бирү мәктәбенең Кашкари ансамбле үзләрен иң отышлы яктан күрсәтте. Түбән Кама укучысы Америка Кушма Штатларында узган Бүтән дөнья фәнни эшләр конкурсында катнашты. Бу ничек мөмкин булды? Бу хакта Нияз Рахман кызыклы тәнәфес автор сәхифәсендә сөйләп үтәр. Мәгариф дөньясының иң кызыгын интернетта сез күрми калганны ул белә. Исәнмесез, жер шары һәм интернет дөньясы. Бу кабаттан кызыклы тәнәфес сәхифәсе һәм алдагы минутларда иң кызыклы яңалыклар сезнең игътибарга. Көтелмәгән мирас. Мәскәүдә яшәүче 95 яшьлек математика укытучысы үз фатирын Маяклы йорт фондына мирас итеп калдырырга карар кылган. Нинел Моисеева хәйрия фондының кайнар линиясына шалтыратып, 2 бүлмәле фатирын мирас итүе турында хәбәр итә. Мин әлеге карарны кабул итә алган вакытта үз окулымда булган чакта ярдәм итәсем килә. Гомерем буе көчле булдым, ләкин яшь үзенекен ала. Миңа инде 95, сузмаска булдым дия бик кеше. Ире күптән үлә, балалары булмый. Фатир шул рәвешле Маяклы йорт хәйрия фондына калачак. Нәрсә дисең инде бу очракта чыннан да мохтаҗларга ярдәм булсын, фатир башкаларга фондка дип бүтәннәрнең кишесенә күчмәсен иде. Түбән Камада яшәүче 9-нчы сыйныф укучысы Александр Шремзер Америкага җыена. Күчеп китәргә түгел, бары тик үзенең проекты белән аларны шаккаттырырга. Алексей чын мәгънәсендә бик талантлы егет. Ул начар күрүче балалар өчен махсус кубик уены уйлап таба. Үзенчәлеге шунда сабыйлар тавышлар ярдәмендә уллардан башка үзләре уйный ала. Нәкъ менә әлеге проектны ул Америка Кушма Штатларында узачак инженер эшләмәләр конкурсында тәкъдим итәргә җыена. Уңышлар, Алексей! Что даст ребенку быстрее понять это слово. Менә Мадагаскарда 3D форматтагы принтерда басылган мәктәп барлыкка киләчәк. Проект 2021-2022 елда тормышка ашырылырга тиеш. Бу 3D форматында булган дөньядагы беренче мәктәп булачак. Аны тормышка ашыру төзү өчен нибары 22 көн кирәк булачак дип белгечләр. Мәктәптә бүтән яшьтәге балалар белем алачак. Түбәдән кояш нурыннан энергия туплый торган батареялар һәм яңгыр суы җыя торган җайланмалар да кулланырга уйлыйлар. Проект авторлары сүзләренә караганда, әлеге мәктәп киләчәктә уку йортларын төзегәндә аның бәясенә йогынты да ясарга мөмкин. Я не хочу идти в новую школу. YouTube'та хәзер теләсә нәрсә карап булмаячак, баланың нәрсә каравын әти-әни күзәтүендә булачак дип белгечләр. Портал шундый махсус система уйлап тапкан, ул балаларга туры килмәгән материалны күрсәтмәячәк. Шулай ук әти-әниләр балаларның нәрсә караганын да күзәтә алачак. YouTube 3 яшь категориясын тәкъдим итә, 9 яшькә кадәр, 13 яшьтән һәм 18дән югары булганнар өчен. Шулай ук урынсыз язмаларны әти-әниләр шунда ук кара исемлеккә дә кертә алачак. До чего свою мать довел? 24. Рәсәй укучыларының кумирлары кем? Чираттагы сораштыру нәкъ менә шул хакта. Беренче чиратта бу әти-әни һәм әби-бабайлары. Кем ул чын каһарман дигән сорауга 16% бала үзләренең якыннарын атаган. Икенче урында инде чират кино геройларына да җитә. 10% бала Железный человек, Человек-паукны атый. 6% Бөек Ватан сугышында катнашучыларны. Заман кумирлары арасында тагын Юрий Гагарин һәм Владимир Путин да бар икән. Нинди замана шундый геройлар. Такие качества, как надежность, сила духа, верность гражданскому долгу и умение брать на себя ответственность, всегда вызывают уважение. Бу атна менә шундый яңалыклар алып килде. Үзегезнең язмаларыгызны безгә дә җибәрегез. Очрашырбыз. Социаль челтәрләрдә безнең аккаунтларыбызга кушылыгыз, комментарийлар калдырыгыз. Халык теле аның рухи тормышының иң яхшы, мәңге сүнмәс, яңадан яңа ата торган төс дип язган иде Россиядә фәнни педагогикага нигез салучы Константин Ушинский. Халкыбызның үз гаиләгезнең гарәп гадәтләрен саклагыз. Сау булыгыз.